Хәерле көн. Без гыйбадәт кылулар турындагы нигезләмәгә багышланган матбугат конференциясенә җыелдык. Безнең кунакларыбыз Җәлил хәзрәт Фазлыев, Татарстанның баш казые, Рөстәм хәзрәт Вәлиуллин, Татарстан мөфтиенең беренче урынбасары һәм Булат хәзрәт Мөбарәков, Татарстан Диния нәзарәтенең Голәмәләр шурасы әгъзасы. Беренче соравым, Җәлил хәзрәт, сезгә, менә бу нигезләмәнең әһәмияте нәрсәдә, аңлатып китсәгез иде. Минәш-шәйтанир-раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Менә, әлбәттә, төрле сүзләр булыр инде ул, матбугатта да чыгар, әмма менә бу бик кирәк һәм бик мөһим, бик әһәмиятле әйбер дип мин моны саныйм. Менә 90 нчы еллар, мин инде әллә кайчангы кеше. 90 нчы елларда төрле җирдән укып кайтып, Алай түгел, болай ул, тегеләй түгел, болай ул, диеп, менә монда журналистлар сезгә җайлы булсын өчен генә бер мисал китерәм. Мин күп йөрим бит инде. Бер авылга бардым. Без ди кабер, кабергә карап дога кыладыр юк ди. Менә килделәр дә безгә ди, кыйблага карап утырырга куштылар ди. Хәзер алай итеп борылган юк ди, өченче төркем килде дә бу якка утырырга кушты ди. Без кайсы якка утырыйк дим, әйтәм, җилгә аркагызны куеп утырыгыз, җылырак булыр. Зиратта дога кылганда. Менә теге һәр авылның үзенең гадәте ни бар бит инде. Менә шушындый кечкенә генә юк кына мәсьәләләрдә бәхәс чыгып, бүленеп, менә 90 нчы елларда бигрәк тә күбәйде ул. Теге саф ислам төркеме килеп чыкты. Алар әнә соңыннан Фәйзрахман хәзрәткә ияреп киттеләр инде, саф ислам дигән төркем. Һәркем үзенчә аңлата башлады. Менә без шул вакытта Балтач районында 90 нчы елны Һәр айның беренче пәнҗешәмбесендә җыелышка җыелырга һәм бөтен дини мәрасимнәрне булдыра алган хәтле бер төрле алып барырга бөтен авылда дигән бурыч куйдык үзебезгә. Бүленеш чыкмасын өчен, бердәм булыр өчен, бер ноктага сугар өчен. Һәм менә Аллага шөкер, бүгенге көнгә кадәр ул тәртип бара безнең. Һәм менә бу берләшү съездыннан соң 98 нче елны, ул вакытта Фәрит Салмани голәмәләр шурасы рәисе, аңа Аның тарафыннан шушындый әйбер эшләнергә дигән, ну, ни булды инде? Тәкъдим булып эшли башладык без аны. Аны нәрсәгәдер кирәк түгел дип төшереп калдырдылар. Менә без 98 нче елларда шушындый бер бөтен җирдә бер төрлерәк дигән бер документ кабул итсәк, бәлки бүген менә хәйран теге юк кына мәсьәләләрдә бәхәсләр, аерылулар, кара-каршы эшләүләр Мәхәлләләр арасында килеп тә чыкмаган булыр, бәлки, бәлки Аллаһ Тәгаләнең тәкъдиредер инде. Менә мин инде менә әле моннан элек аның бер кечкенәрәге чыкты, нигезләмә диеп. Әнә аны өләшкәндә үк бик сөендем инде. Чөнки менә авылда имамга киләләр, без көчкә имамны куябыз, аны тотабыз, эшлә инде диеп. Аңа тегеннән-моннан киләләр дә, ник болай яшисең, дөрес түгел, ник тегеләй яшисең, дөрес түгел. Авыл нигезләмәне ала да, менә мөфти кул куйган, Мин шушылай эшләргә тиеш. Әнә соравыгыз бар икән, кая барыгыз? Голәмәләр шурасына я мөфтигә. Менә ул урындагы тынычлыкны, менә шушы вәсвәсәне бетерүдә бик зур роль булып тора. Менә бик зур рәхмәт, менә монда аны турыдан-туры эшләүчеләр минем уң якта утыра инде, алар бик күп көч куйганнар. Әлбәттә, менә анда Менә бу никах, талак мәсьәләләре дә бик күбәйде хәзер соңгы вакытта. Гакыйдә мәсьәләләрен дә укып кайтучылар бик каты куерталар, кирәк булмаса да. Менә безнең имамнарның кулында бүген, менә голәмәләр шурасыннан расланган һәм инде менә ул искиткеч итеп бүген әле безнең бер документны да алай кабул ителгәне юк. Өч көн мөхтәсибләр җыелып, утырып, һәр пунктны баштан аякка хәтле укып чыгып, Һәр кемнең, һәр мөхтәсибнең фикере тыңналып, аңлатылып, менә шушылай итеп эшләнде. Менә әле болай итеп эшләгән бездә документ юк. Мин әллә кайчангы кеше буларак, мин бит инде теге музей экспонаты шикелле монда болар арасында утырам. Ну, мин бик канәгать инде үзем. Аллага шөкер, бу көнне күрер вакыт җитте. Мин моның бик күп хыялый инде. Бик зур рәхмәт эшләгән кешеләргә дә, кабул иткән кешеләргә дә. Матур гына итеп алга таба эшләргә язсын инде. Рәхмәт. Мин алдым, юк өстәмә сораулар булса бирегез, яме, а то сез сорау бирмисез, ну язасыз аннан теләсә нәрсә. Өстәмә сорауларны бирерләр. Э, Рөстәм хәзрәт, аңлатып китсәгез иде кыскача гына менә бу үзгәрешләр хакында, төп үзгәрешләр нәрсәдән гыйбарәт? Иң беренчедән, э, Җәлил хәзрәтнең сүзенә, әлбәттә, дөреслеген ул имам-хатыйб буларак хезмәт куючы күзлегеннән әйтсә, мин ул вакытларда мәхәлләдә, мәчеттә гади мәчеткә йөрүче кеше буларак моны имам-хатыйблардан ишетә идем. Имам-хатыйблардан мин ике әйбергә зарлануны ишетеп үсеп, мәдрәсәгә кереп, мәдрәсәне бетереп, дин юлында хезмәт итәргә насыйп булды. Беренчесе, ник ул мөфтиятләр китапларны тикшермиләр, бастырыла торган китапларны тикшермиләр дигән тәнкыйть иде инде имам-хатыйблар тарафыннан. Бу теге дөрес тәнкыйть иде, әлбәттә, ләкин анда проблема иде. Безнең динне яхшы белгән кешеләрнең саны бер кулга да сыймый иде. Бер кулга гына сыя иде, киресенчә әйтәм. Бер кулга гына сыя иде. Шуңа күрә ихтыяҗ зур, ләкин э, тикшерүчеләр юк булу сәбәпле, аларны, э, әлбәттә, китапларын тикшерергә кеше юк иде. Ә икенчесе, э, менә шушы әйберне нигезләмә дип атамыйча, ләкин мәгънәсен имам-хатыйблар әйтәләр иде гел. Һәрвакыт шуны әйтәләр иде, Без таянырлык бер нинди булса да бер булырга тиеш документаль кәгазь. Безгә эшләргә җиңел булыр иде, дип әйтәләр иде. Мин моны ишетеп үскәнгә күрә, миңа Аллаһ Тәгалә моның хәзерге редакциясен ясауда өлешле булуыма аерым шөкер. Хәзерге редакциясен ясауда өлешле булуыма аерым шөкер. Әлбәттә, аермаларга килгәндә, беренчедән, беренче бу нигезләмәнең беренче редакциясе ул үз вакытында үзенең ролен уйнады, бик яхшы ролен уйнады, әлбәттә. Ә хәзерге редакциясе Ул, беренчедән, камилләштерелде, икенчедән, икенчедән, бүгенге безнең ихтыяҗларыбызга туры килә. Бүгенге безнең ихтыяҗларыбызга туры килә. Э, безнең дигәндә мин имам-хатыйбларны гына әйтмим. Мин һәр мәчеткә йөргән кешене әйтәм. Ник дисәгез, мәчеткә йөргән кешеләрнең иң асыл теләге Мәчеткә намазга килдеме ул, дәрескә килдеме ул, тыныч кына, игелекле генә, бәрәкәтне сизеп кенә дәрескә килде икән, дәрес алырга, намазга килде икән, намазын укып кайтып китергә. Җомга намазына килде икән, җомга намазында да аның табигатенә, аның татарлыгына, аның мөселманлыгына каршы килмәгән, аның тәүфикълылыгына каршы килмәгән вәгазь тыңлап кайтып китергә хокукы бар, шул хокукын яклап чыга торган нигезләмә дип инанып калабыз. Рәхмәт. Булат хәзрәт, менә безнең күпчелек кешеләрне беренче чиратта көнкүрешкә якынрак мәсьәләләр кызыксындырадыр инде, әйтеп китсәгез иде, менә исем кушу, никах, аерылышу кебек мәсьәләләрдә нинди нигезләмәдә менә аларда нинди э, шартлар каралган? Ул ничек узарга тиеш? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлхәмдүлилләһ вассалату вассаламу аля расулилләһ. Э, Җәлил хәзрәткә дә иң беренче чиратта Рөстәм хәзрәткә дә кушылам. Бу бик әһәмиятле безнең өчен э, бер документ кабул ителде. Һәм монда исем кушу турында гына түгел, никах турында гына түгел, э, күп яңалыклар бар көндәлек тормыштан һәм дә иң беренче чиратта, әлбәттә, без нинди принциптан чыгып аны формалаштырдык, менә бу нигезләмәне. Иң беренче чиратта мөселманның көндәлек тормышыннан э, иң әһәмиятле булган йолаларны билгели торган хөкемнәрне әһле сөннәт вәл җәмәгать э, мәзһәбенә туры килә торган э, бер э, тәртипкә салу. Бу иң беренче чиратта. Бу принциптан чыгып, менә без бу нигезләмәне формалаштырдык һәм дә э, хөкемнәрне дә куйдык. Һәм дә акыйда фәненнән ул, ягъни иман ягыннан ул безнең Матуриди мәзһәбе һәм дә гамәл ягыннан Фикх ягыннан, ягъни Әбу Ханифа, имам Азам Әбу Ханифа рахматуллаһи алейһ мәзхәбе. Иң беренче чиратта анда инде без э, намазларга кагыла торган кайбер үзгәрешләр бар. Җаназа намазы, җаназа, җаназаны хәзерләү, э, җаназаны э, озату, җаназа күмелгәннән соң үткәрелә торган мәҗлесләрне. Һәм дә укыла торган сүрәләрне без билгеләп куйдык. Аларны формалаштырдык. Аннары соң Рамазан уразасы турында да яздык. Рамазан уразасын боза торган нәрсәләр, мәкруһ булган булган нәрсәләр һәм дә беренче, бәлки кайбер кешеләргә боза дип күз алдына килә торган, ләкин чынлыкта бозмый торган нәрсәләрне дә без анда билгеләп куйдык. Аннары зәкят турында, зәкят турында да кызыклы мәгълүматлар бар һәм дә әһәмиятле мәгълүматлар бар. Зәкят, иң беренче чиратта, зәкятне бирүче кеше нинди сыйфатларга ия булырга тиеш икәнлеген, икенче чиратта, зәкят алырга кемнәргә, ягъни зәкятне без кемгә түлибез икәнлекне аятьтән алып, аларның бөтенесенең дә тәфсирен, ягъни аңлатмасын без анда күрсәттек. Һәм дә икенче чиратта безнең бит инде нинди фикер таралган күпчелек вакытта? Зәкятне я бирүче байлар бар, Я алучы фәкыйрьләр бар. Һәм дә ике группага без аерабыз кешеләрне. Ләкин зәкәткә карата өченче групп кеше дә бар. Ул бай булып, зәкәт бирмәүче, ләкин аңарга зәкәт алырга да яраклы түгел икәнлекне дә без монда язып куйдык. Бу бик әһәмиятле, чөнки күп кешеләр моны кызганычка каршы аңламыйлар. Шул ук вакытта фитр садакасы, корбан белән бәйле булган мәсьәләләрне дә без э, язып куйдык. Анда, мәсәлән, корбан э, турында язган вакытта корбан хайванының, ягъни чалына торган хайванның нинди сыйфатларга ия э, булырга тиеш икәнлекне, нинди аның кимчелекләре кабул ителә, нинди кимчелекләре кабул ителми, бу нәрсәләр турында да яздык һәм дә никахның Шулай ук никах турында да яздык, никахның гомуми нигезләре, никахны теркәү кагыйдәләре һәм дә билгеле булганча, кызганычка каршы, бүгенге көндә ге яшьләр гаилә тормышын корганнан соң, корганнан соң, башлаганнан соң, кызганычка каршы, гаилә саклау мәсьәләсендә җавапсыз үзләрен тоталар. Һәм дә Менә бу мөнәсәбәтләрне, ир белән хатын арасындагы мөнәсәбәтләрне тәртипкә салу хөкемнәре имамнарга, бигрәк тә казыйларга өстәмә ярдәмче инструментлар буларак без кайбер хөкемнәрне дә шулай ук формалаштырдык һәм дә монда куйдык. Казыйлар турында инде һәм дә казыйлар институты турында күбрәк Җәлил хәзрәт белә, моның турында да сөйләп китәр кирәк булса. Һәм дә шулай ук голәмәләр шурасыннан да күп нәрсәләрне калдырдык. Һәр елны, мәсәлән, зәкәтне алар билгели торган булалар. Исем кушу турында да кайбер хөкемнәрне яздык шулай ук исем кушу. Рәхмәт. Нинди сораулар? Рәхим итегез. А, ярый. Микрофонга резидент. Юк, мин исенә дә төшерәм. Нисабны бит сез ничек билгеләргә дә язып куйдыгыз. Йөзем беләнме, көмеш буенчамы менә шуны э, Нисабны без голәмәләр шурасына калдырдык. Нисабны һәр елны билгеләргә без голәмәләр шурасына калдырдык. Э, чөнки моны э, әйе моны язып куйсак хәзер э, аннары кайбер шартлар үзгәрергә мөмкин чөнки шартлар белән бергә менә бу нигезләмә дә үзгәрергә тиеш була ул вакытта авыррак була аның өчен голәмәләргә без калдырдык аны рәхим итегез Бисмиллахир-рахманир-рахим. Шәһри Казаннан Дамир Бадриев. Җәлил хәзрәт, Рөстәм хәзрәт, Булат хәзрәт, менә фикерләрегезне әйтсәгез иде. Хәзер авылларда, мәчетләрдә мәчет картлары бер монда укый намаз димә, аннан соң берничә минуттан икенче урынга күчеп утыра, аннан соң өченче урынга күчә. Ул намаз укыган кеше алдыннан да йөриләр алар. Менә шуңа авылда хәзер низах килеп чыкты хәзер. Бу нинди күчү? Элек бит бабайлар бер урынга саҗдәгә утыра иде, намаз укый ипләп кенә. Хәзер менә бу нәмәстә дөресме ул или гөнаһ кылына әйберме? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең бер хәдисе бар, теге кыямәт көнендә сәҗдә кылган урын шаһитлек кылыр дип инде. Урыннан күчүчеләр инде сәҗдә кылган урын күп була дип урыннан күчәләр инде. Шуңа сөннәт дип инде. Мин әйтәм, әнә бер урынга баскан килеш әзрәк үрелебрәк, җыелыбрак сәҗдә кылсаң да маңгай тиргән урын үзгәрә бит инде ул. Мин үзем артык ихтыяҗ бар дип йөрмим, нитмим, без үзебез безнең мәчеттә теге алай йөгереп йөрү юк. Менә ул бит һәрбер әйбернең ние булырга тиеш, чиге булырга тиеш. Кеше алдыннан ук тавык комачаулый ул, ул җәмәгать намазы икән, синең беренче җәмәгатькә дә уңайсызлык тудырырга тиеш түгел. Кайвакыт тыгыз гына саф була буеннан буена. Ул урын алыштырам дип чыгып чаба бөтен намаз укучы алдыннан, башына баса-баса теге. Монда теге алтын урталыкны табарга кирәк инде, матур гына итеп сөйләшеп. Мин үзем анда, менә Иблиснең җир йөзендә сәҗдә кылмаган урыны юк. Шуның хәтле намаз укыган, әмма ул аңа Иблис булырга комачауламаган. Рәхмәт. Рәхим итегез. Ярхамов Илнур. Ике сорау. Беренче сорау татар тел буенча. Сезнең нигезләмәдә аның нинди урыны, кайсы вакытында ул мәҗбүр, кайсы вакытында ихтыяҗ? Һәм икенче сорау монда исемнәр турында. Менә ислам буенча исемнәр име татарларга бирергә, баларга татарлар тиеш бирергә. Ә менә нинди исемнәр ислам буенча түгел? Рәхмәт. Татар теле кулланылышы буенча Рөстәм хәзрәт. Татар теленең кулланылышына килгәндә, безнең мәчетләребездә җомга намазының вәгазьләре Татар телендә барырга тиешлеге, мәҗбүрилеге шулай ук нигезләмәдә урын тота һәм шулай ук гаетләрнең, гает намазларының вәгазьләре дә татар телендә алып барылырга тиешлеге урын тота. Әлбәттә, идеаль булып санала бөтен хезмәтләрен, мәчеттәге хезмәтләрне татар телендә алып барса, бу идеаль булып санала. Моңа омтылуда бернинди дингә капма-каршы килгән хөкемнәр юк. Һәм шул ук вакытта без беләбез инде, шәһәр җирлегендә татарларның бөтенесе татарча аңламау сәбәпле, кайбер очракларда кулланыла, урыс теле кулланыла, ләкин җомга намазы белән гает намазларын турында түгел бу сүз. Ягъни гает намазы белән җомга намазлары, алар Бөтенесенең вәгазьләре татар телендә алып барылырга тиешләр. Әгәр дә инде урыс телле кешеләр бар икән, аларның бер стимул була, татар теле өйрәнергә бер стимул була. Бу бик яхшы. Ә инде исемнәргә Исемнәргә, Җәлил хәзрәт. Нинди исемнәрне без татар исемнәре дип әйтә алабыз? Мөселман исемнәре, ялгыш. Исем Дөрес булсын өчен ул я татарча, я гарәпчә, я фарсыча, я төрекчә матур мәгънәгә ия булырга тиеш. Шул вакытта ул дөрес исем булып санала. Бу турыда инде хәйран күптән эш башланган ие. Менә аны казыйлар тикшереп, исемең э, Гомәр Саттар Муллилинең Татар исеме ниләр сөйли дигән китап бар бит. Анда бөтен исемнәр дә бирелгән. Менә без шуның Шәригатькә туры килә торганнары дип, исемең матур кемнәр куйган дип, менә Шәүкәт хәзрәт анда хезмәт куйды, хәйран күп кенә Мәхмүт хәзрәтләр. Без бер китап бастырдык. Исемең матур кемнәр куйган дигән китаптагы исемнәрне нигездә кушарга ярый. Әмма анда шулай ук качып калган бер ун исем бар әле, аларны язып куйдык, сызып-сызып, күренмичә үткән. Менә әле шундый хыял бар алга таба. Тагын менә бер-ике кешегә йөкләп, анда борынгырак исемнәр дә бар, бүген киң кулланышта булмаган. Ул кушарга ярый, әмма кулланышта түгел. Шуларын төшереп калдырып, җыйнаграк тагын бер китап эшләсәкме дигән бер хыял бар, казыйлар бер Алла бирсә. Менә бу мәсьәлә бик мөһим. Иң теге Бөтен исемне куша торган халык безнең халыктыр инде. Ул әйтерсең көчек балалар алып кайталар шунда. Ул бит инде бәбәй супермаркеттан кукла барып яп кайту түгел, уйнап ташый торган түгел, ул бер вакыт 80-гә җитә менә. 80 яшьлек кешегә я Ибилиночка, я Дюймовочка дип эндәшеп булмый бит инде. Шуны аңлап, безнең халыкка аңлатып җитми. Урыс беркайчан да бит Зөһрә дип тә кушмый, бер исемен куша да бара гел. Тарих үзгәргәнме, юкмы, ә безнең халык теге нинди нәрсә бар теге Әле ярый теге әзрәк дин кереп китте, перестройка дип тә кушкан булырлар иде. Без менә бу мәсьәләдә дә районда 2006 елдан бирле ЗАГС белән берлектә һәр авылда ничә бала туган, нинди исем кушылган, ничәсе яраклы, ничәсе яраксыз, менә безнең имамнар җыелышы менә бу февральдәгесе шуңа багышланган. Бөтен авыл буенча исемнәрне анализлап чыгабыз, мактыйбыз, кайсысын тәнкыйтьлибез. Менә шушы җавапка таләпкә туры килергә тиеш. Менә бер исем мисал өчен, менә Дәнис дигән исемнең фарсычадан мәгънәсе бар, аның матур мәгънәсе бар диләр инде. Әмма гарәпчә ул отход дигәнне белдерә. Кайсы исем? Дәнис, Дәнис. Менә шәрә суга дип Данис кушалар бит инде. Менә җырчы Раяз бар. Раяз ул хәреф җыелмасы гына. Аның бер мәгънәсе дә юк. Аңа Рияз кушкан булган мулла, аны сельсоветта Раяз дип язганнар. Хәзер ул җырлагач, бөтен кеше Раяз куша. Рияз булса җәннәт бакчасы була ул бакча. Раяз булгач бер нәрсә дә түгел. Ну, зато җырчы. Менә син Гарәбстанга хаҗга барасың, мисал өчен, хәзер йөриләр бит инде. Я Дубайга барасың, бер гарәп килә дә, исемең ничек ди, теге әйтә, минем исем Атхот ди, теге күзен ачып. Нәни шулай бит инде. Шулай булып чыга бит инде. Менә шуңа күрә генә әти-әниләргә ул бит инде бездә шәрә сугучы дип әйтеп аңлата алмый гарәпкә. Шуңа бик матур сорау бирдегез, аны рәхмәте булсын. Бу безнең авырткан мәсьәлә теге. Без моны күтәрәбез, эшлибез, Аллага шөкер. Ә менә мондый исемнәр белән, как Альфред, Роберт, Рафаэль, алар белән ни эшләргә? Юк, юк бит инде алар. Алар кайчандыр кушылган инде. Альфред татар исеме ул. Әл-Фәриттән алынган ул теге гара, ул Европага гарәпләрдән кергән ул. Әл-Фәрит дигәннән кергән ул. Җәлил хәзрәт, гафу, менә Денисны ничек дидегез сез? Нәрсәне аңлата? Отход дигәнне аңлата гарәпчә. Ну, Керле, отход, грязный. Фарсыда, фарсыда матур мәгънәсе бар диләр. Әле мин аны карамадым. Менә фарсыда бар ул, но бит әзрәк аның бит Гарәбстанга барса бит инде матур булмый. Альфред ул татар исеме ул. Европага ниләрдән, гарәпләрдән кергән ул болай караганда. Ә менә кешегә, мәсәлән, әти-әнисе шундый исем кушарга теләсә, бу нигезләмәдә ничек каралган? Мулла кушмаска тиешме аны? Без аны баштан ук муллаларны тыябыз инде. Аны бит кеше бара тагын, хәзер бик җайлы бит. Менә сез булышасыз бөтен шабашникларга. Менә берсе мәкалә бирә, ә исемне кем кушса да ярый ди, никахны кем укыса да ярый ди, мулла не обязательно ди мәкалә яза. Сез аны чыгарасыз гәҗиткә. Ә мулла кирәк түгел аңа исем кушарга ди. Язан әйтә дә куша ди. Сез язасыз аны сөенә-сөенә әйбәт булды әле муллаларга менә. Муллалар начар бит инде алар, аларның хокукы якламаган бер нидән дә. Без бик катгый торабыз инде, кушмагыз дибез. Аннан миңа шалтыраталар. Аннан тегеңә шалтыраталар, нишләп кушмый ул диеп. Аннан әнә Миләүшә Хәйруллина яза, бәбәй минеке ди, ни телим шуны кушам ди. Миңа шалтыратып мин әйтәм, көчек сатып алсаң синеке була. Баланы Аллаһ Тәгалә бирә. Ул безгә килде инде, аңлаштык аның белән. Сез инде әйбәт, менә балаларны сүккән бит, языйк әле дисез, чыгарасыз гәҗиттә. Халык әйтә, әйе, менә Миләүшә дөрес бит инде. Бәбәйне мулла түгел, мин табам бит. ди. Ә сез дә булышасыз инде ул теге бардакка. Чөнки сезгә бит теге хакыйкать түгел, сенсация кирәк. Шул кул кирәк. Рәхмәт. Хәзер. Мәсәлән, исем туры килмәсә, имам кушмаска тиеш. Мәсәлән, чакырдылар аны. Ничек анда? Инде регламенты бармы аның? Без без кушмаска дибез, таләп итәбез. Мәсәлән, телефоннан чакырдылар, менә исем кушабыз. Имам килә, алар әйтәләр, исемең исемең кем дисең? Инде ул килгәндә роддомда ниткән була? Яздырып чыккан була әле аның безнең асы бар. Бүген харап җайсыз. Кушарга хакы юк, кушмый. Борылып кайтып китә. Әйе, нишлисе килә. Аны кирәк икән документны да үзгәртә алалар, үзгәртеп тә куша алалар. Минем мәзин барган, теге Алинә булган, мин куша алмыйм дигән. Шуннан Хәния дип кушкан, кушкан тагын безнең авылда. Хәния дип кушкан. Сельсоветлар әйтәләр, җаннар чыкты безнең кәгазь үзгәртеп. Ни бит үзгәртә алганнар менә. Димәк, мөмкин. Роддомда кушып кайта тагын теге җайлы бит. Менә кушылган инде ди син. Ну, роддомга барганчы мулла белән киңәш ала бит. Юк, менә бу бөтенесе нигезнамәдә бармы, мәсәлән? Нигезнамәдә дә бар, имамнарда да бар, менә мин дә әйтәм. Бөтен нәрсәгә нигезнамә кирәк түгел. Бу бит тарихи роман була, анда бөтен ваклыкларын анда язса. Рәхмәт. Ул менә безнең иң бүген иң булмаган әйбер, Менә шушындый внутренний документлар, менә ул шәригать мәсьәләләре, элек гакыйдә мәсьәләләре, алар хәдисләр, дәлилләр берсе дә гомум халыкка җиткерелмәгән. Чөнки кеше менә Гариф Кабай Коръән серләреннән үзенчә нәтиҗә ясаган бит инде. Син укыйсың да үзең чаңлыйсың, бу укый да үзен чаңлый. Аннан сыр-бур китә. Шуңа күрә ул булган внутренний пользование дә элек имамнарда булган, имамнар җыелып Ниткәннәр? Журналистларга да чыгармаганнар, гомум халыкка да чыгармаганнар. Чөнки ул чыкты икән, укый да, әнә Рәсим Хәбибулла яза бит гәҗит саен рәхәтләнеп. Нәрсә уйлый яза ул аны. Бүтәннәр дә яза инде. Аны гәҗиткә урын да бирәләр. Рәхмәт, Сөембикә, чираттагы сорау. Сөембикә журналына да бер сорау бирим әле. Менә сез әле Рәсим Хәбибулланы искә алдыгыз. Чынлап та хәзер халыкта бит шундый ни тудыра, буталчык тудыра, мәет ашын уздырыргамы, уздырмаскамы, өчесе, җидесе, Коръәндә юк диләр. Бу нигезләмәдә сез ничек Менә монысы ялт итеп килештегез соң язылган, инде? сеңлем. Менә монысы ялт итеп язылган иң авырткан мәсьәлә булгач. Э, нәрсә дип яздыгыз инде? Үткәрергә дип язылган. Үткәрергә? Әйе. Сез аны нинди э, теге ни Менә әйттем. хөкемен нәрс нинди Менә әле аятлар, генә, әле сүрәләр генә белән аңлатты бит китердегез? Булат хәзрәт. Йолаларны йола нигә Коръән хәдискә нигә китереп бөтенесен эшләдек диеп. Безнең гореф-гадәтләребезне шәригатебез дә, шәригатебездә милләтнең дингә каршы килмәгән гореф-гадәтләре нигез булып санала. Безнең эче җидесе кыргы елы кебек мәҗлесләр безнең халкыбыз тарафыннан борынгы ислам дине кабул иткән чордан ук тикшерелеп, безнең халкыбызда калдырылып, сакланып килгән гореф-гадәтләр. Ул болай да бик җиңел хәл ителгән бит инде, ул әйбер. Харап җайлы бит ул. Менә бидагатьне үтәргә ярамый бит инде. Бөтенегез дә беләсез шундый. Менә шул өчесе җидесе буенча сорау бирәләр дә, рөхсәт ителгәнен эшлисез, бидагатын калдырасыз дисең. Аш кешене җыеп ашатырга ярыймы? Тыелганмы берәр җирдә? Менә кунак җыю. Давай, журналист, мин сорау бирим әле. Тыелганмы? Юк бит, име харам ризык булмаганда. Тыелмаган. Вагаз сөйләү тыелганмы? Кеше алдында. Коръән уку тыелганмы? Садака бирү тыелганмы? Дога кылу тыелганмы? Менә шушыларын эшлисең дә бидагатын калдырасың. Сәдака дигәннән тагын бер генә өстәмә сорау. Менә шул мәет ашларында дәррәү кеше кубарыла да, бер-берсенә сәдака өләшә. Сәдака бит ул ачык язылган, мохтаҗларныкы дигән. Авылда бит инде ул мохтаҗ кеше түгел. Ике көн ашар ризыгы булган кеше сәдакага мохтаҗмы? Анда менә ул мине нигезләмәгә ничек керттегез? Аның ансы да язылган, ул, ул бит сәдака менә Булат хәзрәт әйтеп китте бит. Сәдака бит зәкят бар, мәҗбүри сәдака бар. Менә зәкятне бай кешегә алырга ярамый. Ә ашта өләшә торган сәдака ул нәфил ул. Ирекле сәдака, ирекле сәдаканы биргән кешедә дә гөнаһ юк, алган кешедә дә гөнаһ юк. Ну, әнә сез әйткәнчә, ул буталу бит ул халыкның үзеннән генә тора ул, сездән тора ул, менә кешеләрдән тора ул. Менә мин 29 ел авылда имам булып торам инде. Минем өләштерткәнем юк, без уртага тәлинкәгә куябыз. Менә шунда обязательно берсе сикереп тора да, минем ни кулына бирәсем киләдер ди. Син әйтеп торасың. Минем өләшәсем киләдер иде, ниятләп алып килгән идем, кулына бирәсем киләдер иде. Мин әйтәм, әле сиңа ничә яшь дием. Йөз тулмаган булса, мин әйтәм, мине тыңла. Йөз тулган булса, теләсә ничә сиңа барыбер гөнаһ язылмый. Әле йөз яшең тулмаган икән. Ну бит яшьләр алай дип әйтә алмыйлар. Аның теге сөйләшәсе килгәч, монысы да өләшә. Аннан сезнең шикелле журналисткалар язалар инде акыллы булып. Ник алай өләштертәсез? Без өләштертмибез. Халык шулай мине нитә алмыйлар, җиңә алмый, һәм мин әшәке 29 ел имам инде. Бу яшьләрне санамыйлар бит, юк, мин өләшәм ди, тыз-быз йөри шунда арада. Хәзрәтнең сүзенә шулай ук теге өстәмә буларак әйтәсем килә, ул безнең проблема түгел. Халык таратып чыга садакаларын һәм алар беләләр. Ягъни кем мәҗлесләр үткәрә, имам-хатыйблар, без бит сөйлибез, халыкка аңлатабыз. Һәм безнең шушы ук мәҗлестә катнашкан кешеләр беләләр. Әгәр дә ул мохтаҗ кеше икән, үзенә калдыра, мохтаҗ кеше түгел икән, шушында җыелган садаканы мохтаҗ кешегә тапшыра. Яки мәчеткә, яки мохтаҗ кешегә. Без менә нитәбез. Мәчеткә иң беренчерәк инде. Йорттан бер кеше тарата, йорт хуҗасы. Бер кеше, анда тәлинкә җибәрәләр, бөтен кеше уртага куя. Анда мин дога кылам да, санамыйм да. Менә 29 ел имам инде мин. Йорт хуҗасына калдырам. Мохтаҗ кеше булса, туганнарыгыз арасында шуңа бирегез. Ну, авылда бит беләбез без, кемнең сыеры үлгән, кемнең баласы больницада ята, ярдәм кирәк, кемнең пожардан зыян күргән якын тирәдә. Андый булганда әйтәбез, шуңа бир дибез. Бер җылны безнең күрше авылда өйләр җанган, ди, бервакыт авыл советлары әйтә, зинһар, хәзрәт, туктатыгыз инде, ди, җитте, ди, теге бөтен китерәләр, ди, теге булды инде, диләр. Юк икән, мәчеткә бирегез, дибез. Әнә шунда обязательно бер умный чыга. Бигрәк тә читтән килгән безнең авыллар иярән инде. Менә минем кулына бирәсем киләдер. Булат хәзрәт, сезнең дә нәрсәдер өстисез килде. Бидгать хакында сөйләшкән вакытта, иң беренче чиратта бидгатьне. Менә ул каршы килүчеләргә һәм бидгать турында сөйләшүчеләргә әгәр дә син сорау бирсәң, бидгать нәрсә соң ул? Билгеләп куй аны, определениесен миңа бир, дигән вакытта ул әйтә алмый кызганычка нәрчә, кызганычка каршы нәрсә ул бидгать. Дөрес рәвештә аңарга җавап бирә алмыйлар. Бидгать ул иң беренче чиратта җәмәгать берәр нинди пигамбәр саллаллаһу алейһи вә сәлләмнән билгеле булган сөннәтне алып кую, юкка чыгару дигәнне аңлата. Пигамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм аның турында ачык рәвештә әйтә, әгәр дә бер сөннәтне юкка чыгармый икән бидгать, ул вакытта ул яңа гамәл, ул сөннәт була. Һәм дә ул да хәдистә килә. Сөннәт, ягъни мөселманнар хәерле буларак хәерле буларак күргән берәр нинди гамәл, гореф-гадәт чыга икән, ул сөннәт була. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм аны турында әйтә. Өчесен, җидесен, кырыгын үткәрү дә ул җәмәгать безнең татар халкы өчен динне саклау, саклау факторы буларак билгеле иде. Билгеле иде үзенең заманында. Һәм дә ул вакытта, менә Җәлил хәзрәт әйткәнчә, әгәр дә бидгать булган эшләрне, ягъни Аллаһ Тәгалә тыйган эшләрне без эшләмибез икән ул мәҗлесләрдә, ул берничек тә бидгать була алмый. Әлбәттә, аны теге төрле галимнәр арасында, безнең әһле сөннәт вәл җәмәгать галимнәре арасында өчесе, җидесе, кырыгы булып атау диеп атау дөресме, дөрес түгелме икәнлеге, әлбәттә, ул бәхәс, бәхәскә лаек, бәхәсләшәләр аның турында. Ләкин өчесе, җидесе, кырыгы, без әйтәбез, урысча әйткәндә, условный саннар, условный саннар. Аңлашылдымы? Ягъни өчесе, җидесе, кырыгы без условный, ләкин өчесен кайчан үткәрергә икәнлеген без аны нигезләмәгә керттек. Нәрсә өчен? Тәртипкә салыр өчен. Кешеләр бер-берсе арасында бәхәскә кермәсен өчен. Аның өчен. Бу беренче чиратта. Икенче чиратта, бу бидгать турында сөйләшүчеләр безгә килсен, безнең безнең белән бәхәсләшсен, ләкин гыйлем ягыннан, гыйлем ягыннан, эмоциональ э, яктан түгел. Эмоциональ э, теге э, ниндидер статьялар язып, ниндидер мәкаләләр язып, гәҗитләргә язып, менә э, тегесен э, үткәрәләр, монсын үткәрәләр, бөтенесе дә бидгать, э, теге безне сүгеп, о, ан, ул яктан түгел. Без бәхәскә әзербез, бу беренчесе, икенчесе бөтен дәлилләребез әзер, бөтен дәлилләребез. Ләкин аларны Аларның әйтәсе сүзләре калмаячак, әгәр дә без дәлилләребезне китерсәк. Алар килсеннәр һәм дә безнең белән бәхәсләшсеннәр. Бәхәсләшсеннәр. Ул Расим Хәбибуллин да башкалар. Рәхмәт, Айдар. Айдар Әхмәдиев, Татар-информ. Талак буенча соравым бар. Менә күп кешеләрдә бит инде талак мәсьәләсе бераз буталчык китерә башларында. Бездә бит инде исламда өч төрле талак бар. Теге кайтарыла торган, кайтарылмый торган кешеләр ничек уйлый бит инде күбесе. Хатыныма талак дип әйттем дә инде, кавыша алмыйм дип, хатын бүтән иргә чыгарга тиеш дип шундый э, бик ни. Менә бу мәсьәләләр э, чагылыш тапкан нигездә ачыклык китерелгәнме менә шул мәсьәләләрдә? Һәм икенче соравым, э, әгәр дә имамнар шәһадәтнамә бирә икән никах вакытында һәм шул ук талак вакытында берәр нинди теркәлү буламы кәгазьдә я берәр нинди шул шулай кәгазь биреләме шул Талак турында. Нет, сөйләгез, сөйлә, мин әйбер. Рәхмәт. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлбәттә, бу хөкемнәр бөтенесе дә ачык рәвештә тафсыйльләп сөйләнеп күрсәтелде. Никахны бер биргән вакытта да ул раҗгай, ягъни үзенә кайтара алырлык бер талак була икәнлеге күрсәтелгән. Өч талак Булганнан соң нәрсә эшләргә кирәк икәнлеген болар бөтенесе дә күрсәтелгән. Ләкин бездә бит инде шундый мәсьәлә бар, әйткәнемчә, кызганычка каршы хәзерге көндә яшьләр, мөселман яшьләре шулай ук өч талак бирә дә. Һәм дә бу мәсьәләдә менә бу мөнәсәбәтне, гаилә мөнәсәбәтен, гаиләне саклап калу хакында кызганычка каршы, бик җавапсыз үзен тота. Һәм дә әгәр дә ул вакытта берәр нинди аңлашылмаучанлык килеп чыга икән, ул вакытта безнең шулай ук казыят институты бар. Баш казыйга мөрәҗәгать итә, башта үзенең райондагы казыйга мөрәҗәгать итә. Аннан соң алар бөтенесе баш казый белән Җәлил хәзрәт белән бергәләшеп утыралар да бу хәлне хәл итәләр. Ягъни, әйе. Димәк, талак мәсьәләсендә алар имамга бара алмый, казыйга барырга тиеш. Только, әйе. Әйе. Только казыйга. Әйе, әйе. Шулай. Рәхмәт. Һәм тагын бер соравым. Менә өч тапкыр. Мәсьәләдә тагы бер аңлаш, ике генә әйбер әйтеп китәсем килә. Менә шуланмагыз инде. Безнең менә бу казый дигән исемнәр 90 Бишенчеме, 96нчымы елда керде. Без өлкән мөхтәсиб итмәкче Безнең устав буенча казыйлар мөхтәсибләргә урында эшләп барырга ярдәм итүче кешеләр булырга тиеш. Әмма талак мәсьәләсен казыйдан башка кеше хәл итә алмый. Шуңа күрә казый исеме бирелделәр. Безне судья дип бүген тәрҗемә итәләр кайвакыт урысчага ниткәндә. Ул дөрес түгел. Безнең бүген дә казыйларның төп вазыйфасы урындагы мөхтәсибләргә эшенә алып барырга, шуңа 7-8 мөхтәсиб бер казыятка бүленә, буйсына эшкә ярдәм итү. Ә талак мәсьәләсе, чөнки казыйдан башка кеше аны шәригать буенча хәл итә алмый. Менә бүтән республикада казыят институты юк. Башкортстаннан шалтыраталар, Маридан шалтыраталар, Ульяновскидан. Башкортстанга әйтәм, әйтәм, мин бит синең казыең түгел. Мин ди, алайса ди, временный Татарстанның гражданкасы булам ди. Гражданство алам ди. Минем мәсьәләне генә хәл ит ди. Менә шуннан чыгып куелды. Аннары талак мәсьәләсендә безнең иң саташкан әйбер аерылыр өчен өч талак кирәк дигән әйбер. Менә моны ничек булса да нидә матбугатта яктыртырга кирәк. Аерылыр өчен бер талак җитә, өч кирәк түгел. Бер талак әйткән икән ир кеше, өч күремгә хәтле килешә алмыйлар икән, өч күремнән соң хатын ирекле була. Кирәк икән никах укытып иренә чыга ала. Кирәк икән, хатынны аерасың килсә, бер талак әйтү җитә. Аерасың, ул өч күрем күрде, Аллаһ әкбәр, ул синеке түгел, ул кирәк икән никах укытып сиңа чыга ала, кирәк икән башкага чыга ала, ул ирекле хатын була. Өчне әйткәч, ул башкага чыга ала, әмма сиңа нишли алмый? Кире сиңа кайта алмый. Менә обязательно өч талак кирәк дип әйтәләр дә, бер вакыт бер ярты ел үткәчме, бер ел үткәчме, исләренә төшә, кайтарасы килә. Кайтара алмый, хатын кияүгә чыгып кермичә. Димәк, рәттән өч тапкыр әйтелсә, ул өч тапкыр дип санала. Шулаймы? Өч талак дип әйтелсә. Рәттән дә әйтсә, өч Юк. Өч дигән сүз чыкса, өч талак ди. Ага. Булат хәзрәт, мин ялгышсам, төзәтерсең. Менә Шундый маддә кертелде, әйе, ул өч талак булып санала. Ләкин шулай ук, әгәр дә белән берәр нинди теге шөбһә, шик булса, ул вакытта казыйга мөрәҗәгать итә. Мин ничәне әйттем микән, ул мәсьәлә хакында күбрәк казый белә инде, казыйлар белә. Талак, талак, талак дип әйтелсә, ул бер генә була. Талак, тагын бер талак, тагын бер талак дисә, өч була. Я булмаса, өч дигән сүз чыкса, я булмаса, биш дигән, өчтән артык, дүрт, биш, алты, җиде дисә, өчтән артык сан чыкса, ул өч була. Ну, гомумән алганда, безнең Ханафи мәзхәбе буенча талак, талак, талак дигән вакытта да Өч булып санала, ләкин Җәлил хәзрәт инде кайсы яктан чыгып әйтә, бер рәттән әйтелгән вакытта һәм дә гаиләне саклау өчен менә бу мәсьәләне искә ала. Ләкин гомуми булган кагыйдә бар, Һәм дә берәр нинди аңлашылмаучанлык килеп чыккан вакытта, яисә шик-шөбһә чыккан вакытта, әйтелгәнчә, ул казыйга мөрәҗәгать ителергә тиеш менә бу мәсьәлә иң беренче чиратта. Чөнки кайбер вакытта, кызганычка каршы, яшьләр менә интернетка мөрәҗәгать итәләр, анда аңламыйча һәм дә әһле сөннәт вәл җәмәгать мәзһәбенә туры килә килми торган фәтвәләрне алып үзләренә зинада яшәргә зинада яшәргә туры килә аларга, ягъни дучар булалар менә бу нәрсәгә. Менә безнең бу очрашуыбызда, әгәр бу мәсьәләгә кердек икән, Бу мәсьәләдән дә Моңа керсәң чыгып булмый инде. Кайгылырак кердек бит инде. Бу мәсьәләдән дә күңелне ярсыта торган, бу мәсьәләдән дә күңелне төшерә торган мәсьәләләр бармы икән дигән сорау биреп була үзеңә. Минем телефон шалтыраса, мин талак булмаса гына ярар иде, мин талак мәсьәләсе генә булмаса ярар. Миңа нидән Калининградтан, Владивостокка хәзер бөтен кешеләр минем номер бар. Ярыймы? Чираттагы. Әйе. Ватаным Татарстан, менә бу нигезләмәне әйтеп киттегез инде, имамнар өчен чыгарылды дип, әйме? Имамнар күпмедер бу кагыйдәләрне белә, э, теге 100% дип булмаса да, бәлки 100% та беләләрдер инде. Э, шул ук вакытта ыгы-зыгы тудыручы халык бар дидегез. Менә ул э, нигезләмә шушы халык халыкның кулына керәчәкме? Или ул имамнар өчен генәме? Әлбәттә, халыкның, имам-хатыйбларның халык белән хезмәт итүе аша менә шушы ыгы-зыгылар юкка чыгуына өмет баглыйбыз. Имам-хатыйблар шул нигезләмәгә таянып, күп проблемалары чишелүенә өмет баглыйбыз. Әнә шул ыгы-зыгы чыгаручы бит имам янына бара да, аның якасыннан ала ул, синең дәлилең бармы, ди. Син менә моны нәрсәгә таянып эшлисең, ди. Менә ул бит аны Укымый да ул бирсәң, әнә, әмма имам әйтә, бар дие. Менә, минем нигезнамә бар дие. Әнә, Булат хәзрәт әйтте бит, дальше соравы була икән, кая барасы? Килсен безнең белән нишләсен, диде. Гәҗиткә дә язмый. Бара да әнә, Булат хәзрәт Арба голәмәләр шурасы белән рәхәтләнеп сөйләшәләр, аңлашалар. Имам әйтә әнә. Ул нигезләмәнең бәясен күтәрер өчен берәй берне әйтәсем килә, аның мәртәбәсен күтәрер өчен берәй берне әйтәсем килә. Ул нигезләмәне башыннан алып ахырына кадәр һәр пунктын укып чыккан вакытта ике колагы белән тыңлап, ике күзе белән карап утырды 48 мөхтәсиб, 9 казый һәм 10 мәдрәсә директорлары. Һәм шулай ук араларында күпчелегенең дини генә түгел, дөньяви югары белемнәре бар. Дини белем, югары белемле кешеләр дә һәм кайберләренең, әйтәм бит, күпчелегенең, кабатланам, югары дөньяви белемнәре дә бар. Шуңа күрә алар тәнкыйть астына һәр пунктын салды. Шуңа күрә без киләчәктә имам-хатыйбларыбызның халкыбызга хезмәт куюының теге сыйфаты югарыга үрелүенә өмет баглыйбыз. Ул киң сатуда буламы? Анысы буламы ул безнең гади кеше? Киң ул мәсьәлә. Әйе, аның асыл максат безнең имам хатыйбның кул астындагы китап кебек, кул астындагы бер аның инструкция кебек иде асыл максат. Ләкин киләчәктә карарбыз, нинди рәвештә халкыбызга аны ирештерү турында эшләргә кирәк булачак, әлбәттә. Әйтәсем килә, без шуңа таянып, хәзерге көндә фәтвалар китабы хәзерлибез. Менә шушысына мин үзем чын күңелемнән зур өметләр баглыйм. Бер соравым калган икән. Менә Җәлил хәзрәт, монда килүегез бик әйбәт булган әле. Без сезнең белән болай да менә мәсьәләне сөйләшергә кирәк иде. Никах мәсьәләсендә менә безнең мин үзем Арча ягыннан, әйеме? Бездә элек халыкта булган никахка кияү менергә тиеш түгел икән һәм никахның шартлары үтәлмәгән. Ул минем кайнанам, кайнатамнарныкы да үтәлмәгән, әти-әниләрнеке дә, безнеке дә үтәлмәде. Кияү бездә гомумән никахка йөрми, мәһәр дә сөйләшенмиләр, ризалык та соралмыйлар. Менә безнең якта ул бик киң таралган никах уку күренеше. Бу очракта ничек була соң инде? Бу никах дөрес буламы, бу дөрес булмыймы? Аның бит вәкиле була торган элек ул килмәсә, аның Ә, исеменнән атасы инде аның шаһитлар вәкиле. кемдер сорый, кемдер әйтә. Ул теге кыз кызныкын әлдәген кертмичә вәкиле не аның исеменнән әнә Булат хәзрәт нечкәлекләрен бик әйбәтләп аңлатып бетерерме соң Булат хәзрәткә бирегез. Хәзер бит инде алай итеп никах укымыйлар. Хәзер укымыйлар, Элек, элек но шулай элек бит укыдылар. алар элек язылышмыйча торучы юк иде. ЗАГСта язылгач, ул шаһитлар алдында бер алар бит игълан итәләр, раслыйлар, аны берничек тә кул куялар. Аны берничек тә алар никахсыз торган дип әйтеп булмый. Элек ЗАГСсыз тору юк бит, ул хәзер генә китте ул. Аңлатасызмы? Әйе, Җәлал хәзрәт дөрес әйтте. Әгәр дә бер мәҗлестә ике яктан да ризалык белдерелсә, хәтта ике якның вәкиле генә булса да, ул җитә. Ягъни ризалык белдерелсә, ул э, бер шарт булып тора. Ул э, практикада бар һәм дә Хәнәфи мәзһәбендәге практика буенча бар. Ул никахны дөрес түгел э, дип әйтә алмыйбыз. Иҗаб һәм кабул булырга тиеш, ягъни ике яктан ризалык булырга тиеш, бу беренче, һәм дә икенчесе ике шаһит булырга тиеш. Ул мәҗбүрилектән дә эшләнде инде элек бит никах укыган өчен төрмәгә ябалар ие, судить итәләр ие, каһәрлиләр ие. Бик җайлы юлдан чыктылар бит. Без белмәгәнбез, менә әти-әниләр укыткан, нишләтәбез инде дип. Без белми калганбыз диеп. Ул шул сүздән котылыр өчен кергән әйбер инде. Без белми калганбыз бит, укытканнар ди. Рәхмәт, Илнур. Менә э, мукаллид һәм мөҗтәһидлар турында сорау име? Ни өчен сез үзгәрешләрне кертәсез? И шундый сорау, менә нәрсә, безнең имамнар арасында мөҗтәһидлар күбәя киттеме? Ну, күбәйдеме? Рөстәм хәзрәт, сезгәме бу сорау? Аларның юкка чыгуы сәбәпле мөҗтәһид имам хатип имамнарыбызның артыннан иярәбез бит инде. Сез фәкать бераз генә соравыгызны мөҗтәһид нәрсә, мукаллид нәрсә дигән төшенчәгә килгәндә, хәзерге көндә без бөтенебез мәзһәб имамнарына мукаллид. Нинди генә бөек галим булса да, нинди генә бөек имам булса да, ул мәзһәб имамына мукаллид дип атала, санала. Мәзһәб имамына иярүче булып санала. Шуңа күрә анда бар, әйтәм бит, дини термин буларак бар термин муҗтаһидул мәсьәлә дигән. Ул мөфти инде. Мөфти муҗтаһидул мәсьәлә була. Ягъни мәсьәләләрне чишү буенча иҗтихадка лаеклы булган кеше. Ә инде асылда, асылда без бөтен мөселманнар, бөтен мөселманнар, әһле сөннәт вә җәмәгать мөселманнары, сөнни мөселманнар, бөтенебез дүрт имамның берсенең артыннан йөргән булып саналабыз. Кеше хәтта үзе аңламаса да менә, үзе аңламаса да, ниндидер бер гамәл кыла икән, ул аңлап бетерми нинди мәзһәбкә туры килгәнен, но ул бер мәзһәбкә туры килә. Әгәр дә ул сөннилектән чыгырга теләмичә селкенә икән. Әгәр дә инде, әлбәттә, сөннилектән чыгыр өчен селкенә икән, ул вакытта чыгып китүе ихтимал. Шушыңа күрә бар инде мәзһәбләребезне өйрәнү бар. Шуңа күрә безнең бар нәрсә рекомендация мәзһәбтән мәзһәбкә сикереп йөрмәү. Мәзһәбтән мәзһәбкә сикереп йөргән очракта кеше буталып бетә. Буталып бетә һәм аларның да без менә күрәбез, мәзһәбтән мәзһәбкә сикереп йөргән кешеләрнең намазларына кимчелек килә. Безнең мәзһәб буенча, Хәнәфи мәзһәбе буенча, әгәр дә карасаң, калган мәзһәбләр буенча намаз укучы кеше намаздан чыгып китә. Аларда гамәл кәсир диләр аны. Артык гамәл өчтән күбәеп китә. Бездә өч намаздан тыш өч гамәл кылдың икән, намазың дөрес булмый. Ә аларның менә бу селкенүләре, кашынулары, киемнәрен дөресләүләре, алар бөтенесе гамәл кәсиргә керә. Безнең хәтта ике кул белән бер гамәлне кылса намаздан чыга. Ну, намазы бозыла. Ә инде калган мәзхәбләрдә аларның критерийлары башка булу сәбәпле, аларның бераз теге бу мәсьәләдә җиңеллек бар. Шуңа күрә алар кашып та куя, ул бөтен күлмәкләрен дә дөресләп куя, чалмасын да дөресләп куюы мөмкин. Безнең мәзхәбтә намаз тулысынча бозылган булып санала. Менә бер-бер генә әйтәм. Шуңа күрә мәзхәбтән мәзхәбкә кеше сикереп йөри алмый. Ник дисәң, ул мукаллид, ул асылда иярүче. Ник дисәгез, менә бу бөек дүрт имам белән, алар белән бөтен мәзхәбләр инде алар оешты. Һәм кеше күпме генә сикерсә дә, шул дүрт мәзхәбнең эчендә буталып йөрәчәк. Ләкин, ләкин, тагын бер кат әйтәм, иң теге кырыс булуына карамастан, Иң дөресе безнеке булып санала. Ник дисәгез, безнекеләр, безнең борынгы бабаларыбыз ислам динен кабул иткән официаль рәвештә 922 нче елны кабул иткән форматы Хәнәфи мәзһәбенә туры килгән, Багдадтан килгән. Безнең Хәнәфи мәзһәбе шуннан. Шуны моны без бер дә онытмаска тиешбез. Дарус-Сәлам, Багдад, это бер үк шәһәр ул. Шушы бөек шәһәрдән килгән ул рәсми рәвештә. Ханафи мәзхәбе безнең ул. Һәм инде безнең рәвешләребездә, тотышларыбызда аның асылы 1100 ел аңа. 100 ел да түгел, 200 ел да түгел. Безгә 500 ел элек ислам динен кабул иткән милләт тә безнең гореф-гадәтләребезгә тел тидерә алмый. 1100 ел буе сакланган, ислам динендә сакланган милләткә беркем дә бүген тел тидерергә хокукы юк. Без ул үзебезнең борынгы бабаларыбызның һәм безләрнең казанышыбызның кадерен белергә тиешбез. Һәм үзебезнең мәзһәбебезне өйрәнергә тиешбез. Безнең мәзһәб кырыс, әйе. Ләкин безнең мәзһәб ул үзен аклый. Ник дисәгез, безнең мәзһәбнең кырыслыгы сәбәпле, мисал өчен, Шафигый мәзһәбенә ияргән кешеләр бер олау булса да, араларында Ханафи мәзһәбенә ияргән кеше булса, аларның мәзһәбе, аларның мәзһәбе Ханафи мәзһәбендә ияргән кешене имам иттереп куярга боера. Менә моны әз кеше белә. Мәзһәбләрне өйрәнмәгәннәр гомумән белмиләр. Алар ачыктан ачык аңлый. Безнең мәзһәбнең кырыс мәзһәб икәнлеген һәм дә бөтен яктан теге бөтен таләпләргә туры килә икәнлегенә. Кырыс дигән яхшы мәгънәсендә. Шалтай-балтай түгел икән мәгънәсендә. Рәхмәт, Альфред. Шундый моннан бер жарты ел элекме, бер ел элекме, мөфти хәзрәтләребез ниндидер кайда шул нигезнамәдә дә язылган татар мөселманнарының бер хатын гына алу гадәте бар хас дип. Менә аны бик каты шау-шу чыкты, бигрәк тә Кавказлар менә мөфти Коръәнгә каршы, Коръәндә дүрт хатын. Менә бу ничә хатын ничә хатынга алырга мөмкин? Икенче хатын аласың микән? Өченчеме, дүртенчеме тәртибе ул нигезнамәдә бармы ул? Язылганмы? Сез дип ишеттем дисез дә, ул мин менә ишетмәдем. Шулай ук Татарстанда яшим. Нинди интервьюга таянасыз сез? Юк, ул, ну бер ярты ел элекме анда каядыр Нинди газетага? Бик каты, бик каты күперткәннәр иде. Ислам Сез, сездә чыктымы ул? Бездә түгел, бездә түгел. Ул каядыр башка нидә, ну, шуннан Мин ишетмәдем, ишетмәгән бер комментарий бирә алмыйм. Юк, гомумән, минем сорауда нигезнамәдә бармы? Нигезнамәгә аны кертүнең нәрсәгә кирәге бар? Коръәндә Аллаһ Тәгалә аят белән дүрт хатын алырга рөхсәт иткән икән, без теге я өчне генә аласы, я икене генә дип кертә алабызмы, я бишне алабыз дип. Ул бит Коръәндә. Икенче хатын алганда тәртибе анда, теге хатынга әйтергәме, әйтмәскәме? Язылганмы ул бәйләп, бәйнә-бәйнә ул нигезнамәдә? Юк. Ул әйбер бит инде бөтенесе, без бит инде бөтен шәригать китабын, бөтен фикехне нигезнамәгә кертеп бетерә алмыйбыз. Аның өчен менә казыйлар да бар, имамнар да бар. Сорау булса килә. Анда икенче хатын мәсьәләсе нәрсә килеп чыга бүген? Менә миңа киләләр, икенче хатын аласым килә диләр. Никах укырга диләр, зина кыласыбыз килми, никах укырга диләр. Әмма кеше белмәсен ди. Ну, никах нәрсә ул? Никах нәрсә ул? Бергә яшәвеңне кешегә нишләтү? Җиткерү. Җиткерү, әйтә кеше белмәсен дия. Һәм никах нәрсә өчен укыла ул? Кешегә белдерәсең бергә яшәгәнеңне, бергә йоклаганыңны һәм тәнәкәһү тәвәләдү тәкәсәрү фә инни өбәһи бикемел өмәми яумәл кыямә. Никахланыгыз, күбәегез, кыямәт көнне өммәтемнең күплеге белән горурланырмын, ди. Ул кешегә яшереп укыткач, бәбәй алып кайтырга дип никахлашалармы алар? Бәбәй алып кайтса беленә бит инде ул. Менә без әйт, менә шул вакыт әйтәбез инде, мондый никах булмый. Бер хатыным белән тор дибез. Аны ничек итеп интрип, теге ничек итеп толковать итсәләр дә була инде, әмма менә шушына килеп чыга ул. Мин үзем дә генә аны, мин әйтәм, ул шәһвәтеңне канәгатьләндерүне законлаштырырга тырышу гына дип атыйм. Менә шунда, менә мин дә әйтәм аны, әйтәм, юк укымыйм дием. Мине дә әйтә алалар инде, менә ул икенче хатынга каршы икән ди. Менә ул никах буламы инде ул? Яшерен булсын ди, кеше белмәсен ди. Менә бу мәһрнең минималь күләме бик бәхәсләр барадыр ягъни. Анда бернинди бәхәс тә бармый. Аның әйтелгәнме, әйтелгән, язылганмы нигездә? Ансы әйтелгән. Күпме булырга тиеш? 5000. Кимендә. Киме. Иң киме. Ул бит беркайчан да бәхәс булмады. Менә мин 29 ел имам, мин башта ук 5000 дигән идем. Менә кемдер бирмәгән икән инде, ул аны нишләргә тиеш, Җәлил хәзрәт? Бирергә кирәк. 5 меңлек, әгәр мәһәрдән булсын дип 5 меңлек бирмәгән, 5 мең, ну анда теге синең хатының таләп итми икән, итмәгән икән, анда шул хәтле зур гөнаһ юк, но барыбер матур гына итеп мәһәрдән булсын дип биреп куйсаң, хәерлерәк инде. Менә мин әле үзем дә 96 нчы елны хаҗга баргач кына хатынга, мин әйтәм, өстемдә йөрмәсен инде дип. 5000. Ну, синең никахта хатының таләп итмәгән икән, ул теге куркыныч түгел. Менә менә бүген инде Коръән өйрәтәм дип әйткән, фәлән дип әйткән иде, аннан аерылырга киләләр. Ул мәһәр мәсьәләсендә вообщем аңа җитди карарга кирәк. Мәһәр бит ул никахта бирелә торган өч тиенлек алка түгел. Менә син кыз үстерәсең. Кызың бармы? Менә кызыңны үстердең. Менә син мәһәрне син билгеләргә тиеш, әти кеше. Кызыңның белеменә карап, нәселенә карап, әдәбенә, әхлагына карап. Ул менә давай Юк, мин минималиенә кермим. Менә мәһәрне аңлатам сезгә журналистларга. Аңлатыгыз әзрәк халыкка. Дөрес итеп аңлатыгыз. Менә куйдың. Син әйтәсең, ә кияү нәрсә бирсәң дә ярый. Бу шәригатьчә нәрсә дигән сүз була? Минем кыз шундый инде. Нәрсә бирсәң дә ярый булгач, син кызыңны уже нишләтәсең? Мыскыл итәсең. Аннан әйтәләр, а, кияүгә анар авыр була бит. Бу синең кызыңа бер тапкыр нормальный бүләк тә бирә алмаган кияү киләчәктә тормышын ничек алып бара ул? Ул ягын уйлаганыгыз бармы? Үзебез алганда, әлбәттә, очсызга аласы килә инде. Без дә өйләндек инде. Но бит менә кызыңны бирдең, менә син аны кызыңа әйтәсең, кияүгә әйтәсең, ярар кияү, хотың юк икән, менә бүген 5000 минимальный мәһәрне бир кызыма. Аннан 5 ел эчендә тагын бер 100 меңлек бүләк бир. Алай болай син талак дип әйтәсең икән, синнән инициатива бирәчәк, 1 миллион бирәсең. Я 500 мең бирәсең. Янә фәлән төрле маркада машина бирәсең. Әгәр аерып җибәрсәң кызымны. Я Казаннан өч бүлмәле квартира бирәсең кызымны аерсаң. Менә ул аның өстендә мәһәр булып тора. Аны брачный договорга кертеп була. Аны нотариус оформить итсәң, хөкүмәт тә түләттерә. Әнә өч тапкыр талакны ашыгып әйтер име? Талак дип кычкыргач, 1 миллион я 500 мең акча бирәсез. Менә син кызыңны үстердең, кулына тоттырасың, попробовать итеп карасын да кире кайтарсын дип бирәсеңме син аны? Яшәсен дип бирәсеңме? Менә безнең кызларыбыз кадерсез, шуңа очсыз булганга күрә, яхшы булган өчен түгел боларны, очсыз булган өчен үзбәк тә, таҗик та, казак та бөтенесе алалар. Буш алар чөнки. Ала, кире теләсә ала, теләсә кайтара. Менә без кызларга шундый карашта. Менә моны аңлатырга кирәк кешегә. Ул кияүне кимсетү түгел бит менә. Минимальныйны куясың, булдыклы кияү икән, бүген акчасы юк икән. Ну, аерсаң 500 мең дисен. Брачный договор төзеп була. Рәхмәт, Ватаным Татарстан. Э, менә монда бит әле имамнар арасында да төрле каршылыклар килеп чыга кайвакытта. Менә әйтик, бер авылның имамын икенче авылга э, Коръән мәҗлесенә чакыралар, ә ул авылның мулласы әйтә, син нишләп йөрисең әле монда, ди, мин барыйм бит укырга, ди. Менә бу очракта менә Дөрес әйтәләр. Аңа нигезләмә кирәк түгел ич. Менә мин Балтач авылда гына түгел, районда 29 ел мөхтәсиб. 90 нчы елны миңа районны йөкләделәр. Менә 29 нчы елым. Мин әйтәм, бер туганыңның кызы кияүгә чыга икән күрше авылда, я бер туганың үлә икән күрше авылда, шул авылның имамыннан рөхсәт сорап кына барасың, дигән. Чөнки икенче көнне аңа килә бит ул, бу әйбер. Шулай булмаганда безнең бердәмлек буламыни? Менә мине чакыралар икән, мин әйтәм, имамыгыз минем янда утырсын, дим берәр авылга. Минем барырга хакым бар, әлбәттә, казый буларак та, мөхтәсиб буларак та. Үзәк мәчетнең имамы бара ала, мин бара алам. Бүтән бөтен имам берсеннән берсе рөхсәт сорап кына барырга тиеш. Безнең куелган тәртип шулай. Рәхмәт, Дамир, сезнең сорау. Җәлил хәзрәт, менә таяну ноктасында бер ханым кунак никах, кунак никахы дип бик мактанып сөйләде инде. Бу терминга нинди мөнәсәбәттә сез? Никахны дәрәҗәсен төшерү түгелме инде бу? Кунак никахы ди. Шуның белән яшим рәхәтләнеп ди. Нәрсә? Мин аңламадым, сорауны аңламадым. Мәсәлән, төрле башка шәһәрдә яши хатыны. Бу ул, мәсәлән, айга ике тапкыр килеп или ире килеп очрашалар да. Аннары шундый хәзер бик таралган гостевой. Шулай атыйлармы аны? Кунак никахы, кунак, кунак никахы. Ул нечкәлекләрне Булат хәзрәт Ул белгеч инде аңлатыр, ул бүген бар теге бигрәк тә икенче хатын булучылар. Миңа ди, ярый ди, әнә шул бер айга берәр килеп китсә, мин риза ди, шәригать буенча ди, икенче хатын икән, алар тигез бүленешергә тиешләр. Әмма әйтәм, риза ди миңа ди, айга бер-ике тапкыр килеп китсә, мин риза ди. Андый, э, гомумән, никахның э, мәгънәсе бит инде гаиләнең мәгънәсе э, тормышны бергә алып бару. Һәм дә хакларны. Ике, мәсәлән, ике хатын икән, ике хатынга да бүлү тигез дәрәҗәдә. Һәм шул вакытта безнең инде Ханафи мәзһәбендә бу рөхсәт ителгән, әмма бу икенче хатын миңа болай да ярый дигән хатын башта, соңыннан әйтсә, шарт куйса, юк, син миңа тигез дәрәҗәдә теге хатын белән тигез дәрәҗәдә киләсең һәм дә хакларымны күрәсең, дип әйтә икән, ул вакытта ул ир кеше тиеш була хакларын шулай ук үтәргә ул хатынның. Юк, монда гадәттә бер хатын, ул нидә, мәсәлән, берсе ире кварталда яши, мәсәлән, хатыны Азинда. Бу ир анда атнага бер килеп китә, яисә теге хатын килеп. Бергә яшәмиләр дип әйтүем. Шундый мәгънәдә. Э, менә кунак, кунак никахы. Менә шул шул була. Бит инде э, теге без әйттек бит инде никах укылу шартлары шундый. Ике тарафтан ризалык, бу беренчесе, ягъни икесенең мөселман булуы, аннары соң ике яктан ризалык һәм дә э, шаһитләрнең булуы. Һәм дә бу никадәр дөрес булса да, Аллаһы Тәгалә бит инде бу никах аңламына гаилә мәгънәсен дә куя, гаилә кору мәгънәсен, гаиләне алып бару мәгънәсен дә куя. Аның өчен, әйткәнемчә, бу рөхсәт ителә һәм никах бу дөрес никах булып санала, әмма бу икенче хатын таләп итә икән, минем хакларымны да син үтисең диеп таләп итә икән, ул ир кеше бу хакларны үтәргә тиеш була. Үзенең вазыйфасын, ирлек вазыйфасын үтәргә тиеш була. Ягъни тигез дәрәҗәдә хакларын үтәргә тиеш була. Альфред әфәнде, моның икенче ягы да бар бит әле, теге мәхрәм дигән әйбер бар. Менә ике әйбер бит инде никахта. Никах ир кешенең телен бикли. Ул теләсә ничек талак дип кычкырырга тиеш түгел. Хатын-кызның аягына богау сала. Хатын-кыз хакыйкатьтә, шәригатьтә хатын-кызның ире алдында ике генә бурычы бар. Менә ике генә мәҗбүри. Берсе иренең теләге булганда каршы килергә тиеш түгел, нормальный вакыты булса. Икенчесе иренең рөхсәтеннән башка өйдән чыгып китәргә тиеш түгел. Иренең рөхсәте белән монда бит менә ул тегендә монда айга бер килеп йөри дигәндә ир аның кайда икәнен беләме? Ул бит бу шартны нишләми? Үти алмый булып чыга бит инде. Шуңа күрә андый әйбер хупланмый торган, алдан ала гөнаһка бата торган әйбер була. Рәхмәт, безнең вакытыбыз тәмамланды. Бик рәхмәт. Барыгызга да. Бер җүнле сүз әйттең. Зур рәхмәт. Әле болар сорау.